Галескар Камал театры яңа 116 сезонга планнар кора. Шул уңайдан җитәкчеләр, артистлар, хезмәткәрләр һәм журналистлар катнашында очрашу узды. Камаллылар тамашачыларны төрле жанрдагы яңа премьералар белән каршы ала. Очрашу барышында театр хезмәткәрләре Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының рәхмәт хатлары һәм мактау грамоталары белән бүләкләнде. Коллектив яңа артистлар белән байды дип искәртте театрның баш режиссеры Фәрит Бикшәнтәев. Камал труппасына Казан дәүләт мәдәният университетының актерлык бүлеген тәмамлаучы студентлар алынган. Планнар шактый ике спектакль репетициялар инде башланды. Ул сәфәр Альберт Шакировның һәм Әмирхан Еникинең повесте, Рәшә повесте буенча Айдар Забаров эшне башлады. Шуннан соң безнең планнарда мөхаҗирләр Махмуд Галәвенең ул инде күптәнге безнең планда тора. Һаман кул җитми. Кешесендә табылмыйдыр, менә ниһаять бер кешене таптык, ул алынды. Ул бәлки менә башта либретто туарга тиеш. Минем менә уемча, минем фикеремчә, ул нинди дә булса музыкаль спектакль булырга тиеш.